TMTV. Сәлем, дуслар! TMTV телеканалында шоу-біз тапшыруы. Сезнең белән мин, Ләйсән Гимаева. Мин бу атнада булган иң кайнар яңалыкларны топладым. Хәзер түкми-чәчми барысында сезгә сөйләрмен. Киттек! Берничә көн элек җырчы Чәчкәнең туган көне булды. Юбилей 35 яшь тулды. Түгәрәк датаны Чәчкә иң якын кешеләре белән бергә уздырган. Гаиләсе, туганнары, дуслары белән ресторанда бәйрәм иткән. Чәчкә, без сине тагын бер кат туган көнең белән котлыйбыз. Иҗатың гөрләп торсын. Һәр татар җанлы кеше үзенең мәдәнияте өчен янып көеп яши. Шул исәптән татар теле радио һәм телеканалларның тормышы белән кызыксына. Барс Медиа бүген ниләр белән яши? Киләчәккә нинди зур стратегик планнар кора? Бизнес онлайн сайтында бу мәсьәләгә ачыклык кертүче саллы гына язма чыкты. Шул турыда барысы да тәфсилләп сөйләнелгән. Шоу-бизнесның эпицентрында буласыгыз, бар яңалыкларны беренче булып беләсегез килсә, танышып чыга аласыз. Дуслар, көн сайын TMTV каналында яшь башкаручы Анастасия Макарованың клибы әйләнә. Кызны кем коткарган? Ул үзенең ярдәмчесен таба алырмы? Мин сезгә клипның тизерын карарга тәкъдим итәм. Жаныма кагылып, яңадан кабылып, табылдым дигәндә югалдым. Йөрәккә байырып, сагыштан байыгып, дөньяның шиденә юл алдым. Дөньяның шиденә юл алдым. Илназ Сәфиуллинның кызы Алиләгә 6 ай булган. Шул уңайдан Алиләне салонга алып барганнар, колагын тиштергәннәр икән. Кызыбыз авыртуны сизмичә дә калды. Мизгел эчендә тишеп, алканы колакларына кидерттеләр. Бик борчылган идек. Бу зур эштән соң без дә җиңел сулап куйдык, дип сөйләде Илназ Сәфиуллин. Шибәр блондинка Эльвира Фазлыеваның клибын күрдегезме әле? Бу аның беренче музыкаль клибы. Сер итеп кенә әйтсәк, бу көннәрдә ул тагын берне әзерли башлаган. Ә бер күрүгә җырына төшерелгән клибы көн дәвамында TMTV-дә күрсәтелә. Тизерын карап китик. Әле генә кебек, сине тәүгә күреп, фәрештә дип уйлап куйганым. Күпме гомер үткән, һаман якын итәм. Сагынудан бер дә туймадым. Гомергәдер инде сине генә сине, бер күрүдә калдым яратып. Оныттырлык түгел, әле һаман күңел, яннарыңда йөри адышым. Салават Миниханов ботаника белән кызыксына башлаган. Инстаграмга өендәге гөлен фотога төшереп керткән. Бу гөлне өйдә тотарга ярыймы дип сорау да биргән. Моңа өстәп, кайсы гөл файдалы, ә кайсы зыянлы матдәләр чыгара дип тә кызыксынган. Булайга китсә, Салават Минихановка булган белемнәре генә җитмәс. Ботаника буенча өстәмә әдәбият та сатып алырга туры килер әле. Сәлам дуслар, без бүген Unix концерт залында. Менә монда минем малайлар тора, балалар тора. Димәк инде үзегез аңлагансыздыр. Бүген Unix концерт залында балалы солянка. Менә мәсәлән сезнең игътибарыгызга Илназ һәм Гүзәл Идрисованың балалары. Хәлләр ничек? Әйбәт. Камил хәлләр? Әйбәт. Марсель хәлләр ничек? Әйбәт. Менә монда бөтен кешенең дә кәефе әйбәт. Сезнең дә кәефегез күтәренке булсын өчен без сезгә әлеге шәп репортажны тәкъдим итәбез. Киттек безнең белән. Хөрмәтле дуслар, балалы солянка үз эшен алга таба дәвам итә. Берәүләр сәхнәдә җырлый, берәүләр әзерләнә, берәүләр үз чыгышын зарыгып көтә дип әйтсәң дә ялгыш булмас. Монда шундый күңелле мөхит.
Әле генә үзләренең чыгышларын ясап керделәр безнең Марсель Вагизов һәм Шамил Вагизов. Шулай бит инде, Шамил, ничек кәефләрең? Әйбәтме? Сәхнәдә дулкынландыңмы, ошадымы сәхнәдә? Ошады. Бу җырны озак өйрәнгән идеңме? Бер ай. Афәрин, Марсель дөрестән дә авыр өйрәндеме? Авыр дип әйтмәс идем, без теге көн сайын диярлек өйдә аппаратураны куеп, микрофоннар белән теге кабатларга тырыштык. Сүзләрен дә ул теге бик тиз өйрәнде, көендәген. Чөнки моның миндә теге архивта видео сакланып калган 3 яшьтә вакытта ул минем җырларның сүзләрен үзлегеннән ятлап җырлый иде. Сикерәдер. Шуңа күрә бу менә шу җырлау шөгыле аның туталып торды бер 5 елга. Хәзер инде менә үзенең теге үз теләге белән biz яңадан менә теге сәхнәгә үзем мин шуңа күрә балаларга һәрвакытта теге көчләп чыгаруга каршы теге әтиянең ихтияры белән түгел, бала үзе теләк кенә. Шуңа күрә инде ул теге 9 яшьтә бит инде үзенең сүзе бар дигәндәй үз теләге белән менә быел әлхәмдүлилләh сәхнәгә беренче мәртәбә чыкты, зур сәхнәгә инде. Шамил, тагын чыгасың киләме сәхнәгә? Әйе. Алайса тагын җырлар өйрән, без сине көтәбез, яме, бир бишне. Всё, молодец, рәхмәт, Марсель, уңышлар. Юлдашың булыйм әле дигән җырны башкардылар. Менә күпме чәчәкләр җыйдылар безнең Фируза һәм Сәйдә. Сәйдә, ничек хәлең? Ничек хәлләрең? Әйбәт. Ничек сиңа сәхнәдә ошадымы? Әйе, бик ошады. Менә син бит инде безнең биюче бит инде, без Инстаграмнан күзәтеп барабыз. Спортсменка дип әйтик инде. Җырларга яратасыңмы менә шул шөгыльләрдән тыш? Әйе, бик яратам. Менә тагын әниеңнең нинди җырларын беләсең? Әниемә Юлдашым булыйм. Авылга кайттым әле. Ошадымы сиңа шушы зур сәхнәдә җырлавы? Әйе. Тагын җырлыйсың киләме? Әйе. Үзең үскәч үзеңдә җырларга теләгең бармы шундый? Белмим. Уйлап карармын әле дигән име? Әйе. Хит парадны турында сөйләп кит әле безгә. Әле хит парадта да катнашырга мин уйлыйм. Һәм нәрсә белән, нинди җыр белән? Мин авылымны яратам, шуңа күрә әнием язды авылым турында. Һәм мин аны җырлашакмын. Хит парадта сиңа уңышлар телибез. Без сине күзәтеп торачакбыз менә бөтен тамашачылар белән. Инде Фируза, син дә бер-ике сүз әйтеп кит. Алга таба планнар нинди үзеңнең иҗатка кагылышлы? Бик рәхмәт. Бик зур рәхмәт соравыгызга. Әлбәттә инде иҗат кешесе ул планнар белән яши, шулай ук максатлар белән. Минем быел юбилей елы, аннан соң беренче җырым шуңга гомумән иҗатымның башлауына 10 еллап вакыт үтеп килә. Шуңа күрә шул йөздән мин үземнең иҗат кичәләремне оештырырга йөрим. Шуның турында Кайда булачак инде? Алла бирсә Казанда, шуңа күрә барыгызны көтәм. Әйе. Менә шушы чәчәкләргә кагылышлы кем алып менгәнен беләсезме? Без беләбез, сез беләсезме соң? Без белмибез, иң мөһиме сез безгә белгәч безгә бик рәхәт. Ярар, сезгә уңышлар, Сәйдә, уңышлар сиңа, яме? Хит парадта сине караячакбыз. Чәчәкләр ошыймы? Әйе. Менә шундый чәчәкләргә генә күмелеп яшә алга таба, яме? Уңышлар сезгә. Рәхмәт. Рәхмәт. Сөләйман Камалов бит име? Әйе. Сәмсез. Ничек хәлләрегез, Сөләйман Камалов? Әйбәтме? Әйе. Әле генә үзләренең чыгышларын тәмамладылар. Разил Камалов, Разил Сәлам, Рафина Ганиуллина һәм Сөләйман Камалов. Менә шундый шәп, мощный состав дип әйтер идем мин. Инде мин башта менә Сөләйман белән аралашасы килә. Сөләйман, ошадымы сиңа сәхнәдә җырлавы? Тагын җырлыйсыңмы? Үскәч кем буласың килә синең? Артист. Артист буласың килә, инде хәзер сәхнәгә чыккач та үзеңне артист итеп хис иттеңме? Әйе. Менә әйт әле, менә монда синең әтиң дә, әниң дә басып тора. Син кемгә күбрәк ошагансың дип уйлыйсың? Әтигәме, әнигәме? Әтигә. Әтигә, нишләп әтигә? Ну, потому что мен шундый похож. Шундый похож. Син алайса Сөләйман Әтиевич.
Шулаймы? Рәхмәт. Инде сез белән аралашып алыйк. Җырга килгәндә менә сезнең бит инде шулай иң танылган җырыгызның берсен башкардыгыз. Бик яратып өйрәндеме? Ул күптәннән бу җырны үз көенә җырлап йөри иде. Менә шундый тәкъдим булгач, Бала сәләнкәдә катнашырга бик рәхәтләнеп булды, ризалашты, яздырдык. Беренче чыгышы булды. Ошады үзенә, әйме? Үзенә ошады. Чөнки без аңа уенчык алып бирәсе булачак. Уенчык өчен генә җырладыңмы, Сөләйман? Үзең теләп җырладың. История игрушек. История игрушектан уенчык алалар сиңа, әйме? Ха. Молодец. Да. Детский мирдан. Яхшы. Әйт әле, пожалуйста, менә кем усалрак, әтиме, әниме? Ну, они эти. Икесе дә инде, әйме? Берсен айырып әйтмә, ярар. Рәхмәт. Алга таба тагын ниндирәк планнар сезнең? Үзегезнең концертларыгызда бәлки җырларга дигән исәп бардыр. Менә үзенең теләге булса, әлбәттә катнаштырырбыз. Гәрчә без теге бик хуплап бетермәсәк тә балаларның сәхнәдә чыгыш ясавын. Бу юлы менә беренче тапкыр безнең эксперимент булды. Тора бара, күз күрер. Рәхмәт. Сөләйман Расулович, уңышлар. Рәхмәт дигән. Рәхмәт. Ура! Ура! Менә Шәрифҗановлар гаиләсе сезнең янга кушылсам ярыймы? Әле генә чыктыгыз сәхнәдән. Ничек эмоциялар? Ой, эмоциялар, белмим, кем өчен кайгырырга? Үзең өченме, ирең өченме, балаң өченме? Икебез генә җырлаганда бик җиңел икән. Монда инде күбрәк бала беренче тапкыр сәхнәгә чыккач, беренче тапкыр булмаса да, менә бүгенге чыгышта инде күбрәк бала өчен барыбер кайгырасың. Һәм бу безнең балалы солянка концертында беренче дебютыбыз менә Асылбикәнең дә бик шатланып тоябыз. Үзенә ошадымы икән Асылбек, кил әле. Сиңа ошадымы сәхнәдә җырлау? Менә сиңа менә монда ниндидер бүләкләр бирделәр, бана сиңа кем бирде? Кем бирде кызым, әйт. Вот это попитова. Гөлчәчәк Накиповна. Менә бит мондагы шоколадлар сиңа ошый инде яратасың, дейме? Тагын сәхнәдә җырлыйсыңмы? Тагын концертларда катнашасыңмы? Әйе дигән. Әйе Дигәндә рәхмәт дигән кызым аннары. Бик оялчан, әйе. Кемгә ошаган оялчанлыгы белән? Әнисенәме, әтисенәме? Бер шамаган берсенә ошаган. Сезнең менә бер балагыз белән җырладык, икенчесе матур гына әйтеп әнәтегендә йокы симертә, йокы машауламады. Гел шулаймы теге бик көйсез бала түгелме ул сезнең менә теге ул яктан? Аллага шөкер, йокларга дисәң, Минтимировыз җәйле дә ята, үзе йоклап китәргә мөмкин. Йокларга дисәң, Минтимирга кушты, әнисенә куш инде бергә. Ярар, уңышлар сезгә. Тагын бер кат сезне котлыйбыз. Зур рәхмәт. Миңа да бирсеннәр я. Илдар Ямалиев, Нурсултан Ямалиев, баян, гитара, чәчәк, шоколад, монда нәрсә генә юк. Нурсултан, сәлам. Яра, менә бу, яра. Әтик, менә үзем тотам, яме? Менә моны тотып бетерим. Ничек хәлләр, Нурсултан? Әйбәт. Сәхнәдә ошадымы? Әйе. Бу җырны күптәннән җырлыйсыңмы инде? Аха. Менә бу гитарда уйный беләсеңме? Менә бүген бүләк иткән. Бу гитарны син берәр кешедән сорап алдыңмы? Теге Кыш бабай алып килдеме? Кем алып килде бу гитарны? Ну, у мамда туган. Монда тора иде. Сиңа җырлаган өчен шушы гитарны бүләк иттеләр инде, әйме? Менә бит тагын җырлыйсыңмы сәхнәдә? Тагын җырлагач таңа, бәлки менә шуны баян да бүләк иттеләр, әйме? Шулай бит. Әйе, Илдар, син белән аралашып алыйк, менә тотып тора әле. Нурсултан, Instagram'dan карап беләбез, шулай син баянда уйнап җырлады. Тагын ниндирәк сәләтләре бар? Сәләтләре бик күп инде. Әлегә теге курка бераз халыктан да ояла. Киләчәктә Алла бирсә, әле тагын башка төрле жанрларда да эшләп карарга исәп бар. Үзем теге юморист пародист булгач, бәлки малай белән дә бер кызыклы номер эшләп булыр. Үзенең теләге бар инде, әйме? Теләге бар, аның сәхнәне бик ярата. Аллага шөкер. Ярар, уңышлар, Илдар, уңышлар. Нурсултан, пока. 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 Менә шулай. Нурсултан Ямалиев. Гел сине, эзли күзләр, син яшерен. Гел әллә. Фидаил, молодец. Менә шундый күңелле, мөхит хөкем сыра менә монда. Син яшерен. Дузмалле, Син яшерен. и күзләрем, Син яшерен. йолдыз малле.
шешке бик теге гомумән алганда монда весна, шешке, веснушки төркеме монда айрым бер теге уник залын снимайтып, шушында торган бөтен халыкны җыйсаң да үзегезгә концерт бирсәгез дә булаймы? Шул хәлле теге халык яратты шушы бию коллективында. Сез үзегез узак әзерләндегезме? Без көздән бирле әзерләнәбез инде бу чарага. Шындап та менә веснага 3 яшьтә 5 ай булды. Аны өйрәтү инде иң авыр әйбер булды. Балалар да бик каты әзерләнделәр, тырыштылар, ягъларга кушылып, әтияниләре алардан да ныграк булыштылар, тырыштылар. Шуңа күрә барсына да бик зур рәхмәт әйтәсе килә һәм ТМТV каналына инде зур рәхмәт чакырганнар өчен. Сәхнәгә чыгарга курыкмадымы безнең весна? Ул башта чыкмыйм дигән, аннарысын инде Нәрсә белән инандырдыгыз? Соңга без аны велосипед алабыз дидек. Шуңа күрә җырладык бүген. Хәзер җәй көне яңа велосипедлы була инде безнең веснабыз. Сезгә уңышлар телибез, тагы да сәхнәдә көтеп калабыз һәм Веснушки, как настроение? Менә шундый күңелле мохит монда. Рәхмәт. Камил, Рамиль, Марсель, Гүзәл Идрисова, Илназбах, мин Байбулат басып торабыз шушында. Әле генә шәп номер күрсәттегез. Сез озак әзерләндегезме? Бу инде инструменталь ансамбль. Дөресен әйткәндә, без өйдә көн саен шул хәл, шул кабатлап торабыз, периодически өйрәнә торабыз. Бу балалы Саленкага инде дөресен әйткәндә бик ныклап әзерләндек бу елга. Әле Камил сезнең гомумән баянда уйный булгаймы? Баянда уйнарга өйрәнә. Гармонда ошыймы уйнарга Камил? Әйе. Рамил, син нәрсәдә уйнадың? Бубен. Бубенда. Күптәннән уйныйсыңмы бубенда? Һәм Марсель безнең кашыклар белән Марсель килмәдә. Сәхнәдә әйдә уйнап күрсәтәләр безгә менә бу кашыктан ничек уйный беләсең? Бир бүләгеңне тотып торабыз әлегә. Так. Озак өйрәндеңме син бу әйберне? Да. Ошадымы сәхнәдә? Сәхнәдә ошадымы? Тагын чыгасыңмы? Сәхнәгә тагын чыгасыңмы? Ярар, көтәбез сине. Илназ, әле бая монда басып торганда текст белән сүзләр өйрәнеп бирдең. Ансы нәрсә булды? Нәрсәнең сүзләре? Ул җырның сүзләре, алдагы җырның. Яңа җыр димәк ул синеңме? Юк, ул җыры яңа ул инде балалар тугашта язган им. Мәдә ләкин тәгел кабатланып җырмәгәч, җырның сүзләре онытыла, шуңа күрә кабатлап җырдым директ. Гүзәл, Курайда уйнадыгыз ялгышмасаммы? Шулай Сандугач. Курай, Сандугач. Булар барысы сезнең өйдәге әйберләр индеме? Безнең өйдәге музыкаль уен кораллары. Әтисе безнең бик талантлы булу сәбәпле, бөтен уен коралларына ул өйрәтә. Рәхмәт сиңа, җаным. Мин үзем белән фортепиано уйныйм, һәм нервада. Яхшы. Курайда да өйрәндем. Нерваның ноталарын бераз онытыгыз инде сезгәме? Монда сумы ни эчендә? Ярар, уңышлар бәйрәм белән сезне. Рәхмәт, үзеңә рәхмәт. Бәйрәм белән. Ничек хәлләрегез, Рамазан Рамилевич? Әйбәт. Рамил, шушы чыгышыгыздан соң менә шундый матур бүләкләр белән күмдер. Әллә невеста булды инде? Белмим кем булгандыр. Шадымы сиңа сәхнәдә җырларга? Әйе. Нинди җырны җырладың әтиңнең? Утыр әле, утыр яннарыма. Тагы нинди җырларын беләсең? Туган көн, яшьбез бит әле. Үзеңнең үскәч кем буласың килә? Художник, фермер. Кем була? Художник, фермер. Художник, фермер. Туры килә торган җырларымы? Һөнәрләр. Үзе теләп чыгамы сәхнәгә? Әйе, алай. Үзе теле. Алга таба үзеңнең концертларыңда шулай ук номер ясарга исәп бармы? Без җырлаштыра алабыз инде концертларда шулай. Димәк, опыты бар инде, Бар, әзрәк. Дебют түгел. Әйе. Уңышлар сезгә. Рәхмәт бик зур. Рамазан, рәхмәт. Уңышлар. Пока. Сау булыгыз. Sadece
Менә шундый матур чәчкәләр янында үзе дә чәчкә кебек матур Әминә һәм Иркә басып тора. Әминә, ничек кайфларың? Яхшы. Яхшымы? Сәхнәдә җырлау сиңа ошадымы? Тагын әнинең нинди җырларын беләсең? Менә бүген нинди җыр җырладың? Шын? Шинвали. Шынвали. Карлыгач дигән җырын беләсеңме? Да. Да. Иркә, Әминәне җырлаттыгыз. Башка елны да Әминә җырлыйды бугаймы? Качан Өткән ел гына чыгып кергән игәе, гомумән балаларның җырлавын бик үк теләмәгәнне беләсез инде. Тик менә оештыручылар сырагач, без каршы килә алмадык. Әлбәттә безнең компаниягә, Барс Медиа компаниясына шуңа күрә рәхәтләнеп ризалаштык һәм Әминә дә шулай ук ризалашты. Сөембикә җырларга теләге бармы Сөембикәнең? Теләге булмады, әйдә чыгасыңмы дигәч тә, юк, мин чәчәк кенә бирәм диде. Бар җырчы, бар тамашачы, иң мөһиме шунысы. Алга таба тагын менә чакырсалар катнашасызмы? Анысы инде Аллаһ Тәгалә кулында карарбыз, икенче елга ничегрәк булыр, ничек итеп чакырырлар. Сиңа Сөембикә чәчәкләр бирде бит, Әминә? Син бу чәчәкләрне кая куясың? Тәрәзгә. Тәрәзгә. Молодец, Әминә. Синең җырлаган карап тордык, уңышлар, яме? Иркә, сиңа да уңышлар, егетләр, сезгә да уңышлар. Сезнең җатыгызны күзәтәбез һәм инде уңышлар телибез тагын бер кат. Татарстанның халык артисты Илсаф һәм Аяз Сафин. Менә монда Аяз, сәлам. Ничек хәлләр? Әйбәт. Әйбәтме? Әтиң белән җырлыйсызмы бүген? Аха. Нинди җыр җырлыйсыз? Бәхет? Тукталыш. Әйдә, ничегрәк әле ул? Җырлап күрсәтәсеңме безгә? Җилләрдәй. Җилләрдәй. Әйдә, бергә әтисе белән бергәләш. Җилләрдәй шамалга тиксин, синең янга минсин, юканатымда. Башка җыр өйрәнеп килгән ахыры, Аяз. Юк, монда сырау кинәт булды. Кинәт кенә сорыймы, теге тиз генә төшмәде. Җырларга яратасыңмы, Аяз? Тагын җыр, әле моңа хәле җырлаганың бар идеме? Да. Молодец. Узак тиз ризалаштым шунда катнашырга. Тиз мин тәкъдим булгач та риза булдым. Аязга әйттем, мәйтәм, улым җырлыйбызмы? Әйе, җырлыйбыз ди. Шуңа күрә бик теләп өйрәнде. Педагог белә. Шул җырны бик теләп өйрәндек. Шундай җырларга шундай теләге бик зур. Әйе, менә беренче инде бу беренче тәүге тапкыр чыгу. Дебют. Улым, нинди җыр җырлыйсың? Нинди җыр җырлыйсың? Бәхет тукталышы. Бәхет тукталышы яратасыңмы? Җырлап күрсәтәсеңме? Да. Әйдә. Зилләрдәй самалы тиксин, максимум у канатында. Тесі утраяна бәхет тілені табақшына қайта юарында. Афәрин, молодец. Молодец. Әне тегенә карап, привет деген. Привет! Хөрмәтле достар, әлеге проектның авторы, режиссеры Гөлназ Сафарова. Исәнмесез, әйе. Беренче бүлеге тәмам, ничегрәк сиңа? Барысы да яхшы, ләкин мин теге проектның авторы булгач, бөтенсенә бит инде энә күзлеге аша карыйм. Шуңа күрә менә хәзер кирип, нәрсәне төзәтергә кирәк, нәрсәләр кирәк, барысын да әйтеп йөрим. Ә булай барысы да шундый ихлас, име балалар. Хәтта аларның хаталары, ничек бурын казы балалары сәхнәдә анда шундый яхшы дип кабул ителә. Менә елдан ел әлеге проектны нәрсәсе белән үзгәрә әйтә аласыңмы? Менә әгәр дә башка еллар белән без елдан ел артистлар составын үзгәртергә тырышабыз, чөнки бер үк балалар, бер үк җырчылар, алар туйдырырга мөмкин, ялыктырырга мөмкин халыкны. Шуңа күрә бүген быел бик төрле жанрдагы, төрле стильдәге җырчылар бар, име? Шул ук Айгөл Хәйри мәсәлән беренче тапкыр балалы солянка концертында чыгыш ясады. Аннан соң менә Парадис егет Илдар Ямалиев миңа бик ошады, улын ничек яхшы итеп җырлады, беренче тапкыр катнашалар әле. Закир Шахбандар мәсәлән беренче тапкыр катнашулары түгел, шундый Иркә беренче тапкыр катнаша. Шундый инструменталь ансамбльләр бармы? Даймы теге бахлар мәсәлән уйнадымы? Бахлар, музыкаль уен коралларында уйный җырладылар. Супер. Менә мондагы реквизитларны, бу караватларны каян табып бетердегез? Ничек монда алып килдегез аларны? Беләсең, бу минем идея, ләкин тулы бер команданың эше. Бар безнең ике тырыш уңган булган кыз, өчәү алар, өчәү. Талия,
Альбина һәм Азиза. Менә без мин уйлап чыгарам да миңа шул кирәк. Гөлназ, син бәлкем икенчерәк төрле уйлап чыгарсың. Юк. Табабыз диләр. Һәм каравата табып киләләр, шар да табып киләләр. Кирәк булса конфеттан яңгыр да яудыралар. Рәхмәт, икенче бүлек башлана уңышлар Гөлназ. Шабабыз. Хөрмәтле дуслар, минем янәшәмдә Закир Шахман белән Гөлүсә Шахман. Хәерле кич, исәнмесез? Хәерле кич. Ничек хәлләрегез, Закир абый? Хәлләр шәп, алда гөл, Аллага шөкер. Сез менә бу әлеге проектта беренче тапкыр катнашмыйсыз бит инде, Бик күңелле, үзенчәлекле проект. Һәм шушы проектка чакырган өчен партнерларыбыз, Барс медиа компаниялар төркеменә чиксез рәхмәтле. Чөнки чыннан да кызыклы проект. Бүген кайсы җырыгызны башкарачаксыз? Бүген без Гөлүсә белән аның сүзләренә багышланган, аның сүзләренә иҗат ителгән Флора Шарипова тарафыннан язылган, Уфада яшәп иҗат итүче автор башкаручы көенә яз кирәк дигән җыр башкарачакбыз. Язны сагынып, югыйсә 2 айдан яз килеп җитә. Язны якын айтып име? Якын айтып, һәм кызыбыз, мәхәббәт җимешебез Алисә белән Зәңгәр томан җырының инструменталь версиясын тәкъдим итәбез. Гөлүсә апа, менә сездән дә сорыйсы килә. Тиз генә сорыйм, аннан җавап бирәсезме? Дулкынланасызмы? Юк, дулкынланмыйм. Юк, Монда бал солянкада сез узган ел җырладыгызмы? Юк, бал солянкада Без башка проектта җырладык. Ир плюс хатын. Аха, аңлашылды. Ләкин инде бер теге дебют дип атап булмый, инде опытыгыз бар индеме? бар, әйе, сәхнәдә булган бар, сәхнәдә эшлибез. Уңышлар сезгә, Закир абый, Гөлүсә апа. Үзегезгә рәхмәт. Казан егетләре! Сәлам! Син фәрештәм! Хөрмәтле дуслар, монда сәхнә арты дөресен әйткәндә гөрли. Менә мәсәлән, Җавит абый Шакиров тора. Җавит абый, исәнмесез? Хәлләрегез ничек? Хәлләрегезгә тегеләре бизе торуттан дур җырдан 5 түзеп плашы тапылмый. Афәрин. Хәлләрегезгә хатын гына bizde дигәнне мин генә беләм ансаны. Үзегезнең чыгышыгызны көтеп торасызмы? Көтәм, Аллага шөкер, хәзер җитәчәк. Дулкынланам. Творческий мандраж һәр вакыттагыча сәхнәгә чыккач онытыла торган бер әйбер инде ул. Сездә дә бармы әле ул? Бар, ул булырга тиеш. Әгәр дә булмаса, димәк син тамашачыны хөрмәт итмисең. Дулкынланмасаң, димәк син инде дулкынлану кирәк. Һәр дулкынланган, курыккан эш уңышлы була. Нинди җыр җырлыйсыз бүген? Без өр-яңа дуэт, бу инде гомер үткәненә үкенмик. Нәкъ менә шушы тамашага балалы солянкага туры килә торган балалар турында, оныкларга карап сөйник, балаларга карап шатланыйк, якын дусларга карап горурланыйк дигән матур сүзләре бар. Шуңа күрә дә шушы җырны сайладык. Шул җырдан соң балагыз чыга буга индеме? Шул җырга чаклы чыга шул. Шуңа хәлле чыга. Аның чыгышында хәзер Алисә без көтәбез, шулай бит. Монда бит иң олы акыл утырткан, инде өйләнергә вакыт җиткән бала безнеке. Монда барсы да бәләкәйләр, әмма ләкин күңел яшь булсын. Иң мөһиме. Икенче елга Алла биргән булса, мин әйтәм, Ходай насыйп итсә, балакаем үзеңнең балаңны алып килергә язсын. Балалы солянкага сезгә онук белән җырларга бәлкиме? Икенче елга онукны алып киләбез. Онук инде безнең Мәскәүдә соревнование калды. Гимнастика менә Мәскәүдә гимнастика буенча групповой ярышта беренче урын алдылар. Казаннан барып Мәскәүгә инде үзенең сольный чыгышында 2 номинациядә дә 3нче урын алган. Менә бит. Киләсе елга көтәбез димәк аны шушында, шулай бит. Алла биргән булса, очрашырга язсын. Бер очрашу үзе бер гомер бикләнеп ятмагыз. Зырлы, матур, күркәм тамашаларга кирип, рәхәтләнеп, йөрәкләрегезгә, башларыгызга, күңелләрегезгә ял алып, хатирәләрегезне яңартып, дөнья мәшәкатьләрен арынып, ямагат ял итәргә өйрәнергә вакыт. Үзегезне үзегез яратырга кирәк. Җавит абый Шакировның сүзләренә күз салыгыз, яме?
Диана Фархулина. Диана, молодец. Ышадымы сахнада? Әйе. Енді сенің мындай зур залға выступать еткенің бардыр енді, ме? Сахнада жырлап қана бар. Жырлап қана, ме? Жырлап қана гимнастика. Бүгін қаушадың мұ біраз ғана тегі, долқынландың мұ? Yok деген. Молодец. Өзіңіз мен нешік әзірләдіңіз? Тілеп бір залашты ма? Ну, мен әзірлемем енді бойында бүйі. Узған елға ялғашмасам, біліп те өтірім бүйілер. Моральды мұнда келгенде тегі? Мұнда ауыр, шынки маты yok бәдіне біріншіден ауыррақ. Еден хәм от, нейті, анда көтәргенде, ояқлан еткенде бет равновесие отырға керек, от бұтарға мүмкін. Шоңа кәрі әбілай бек тілеп қатнаша концертлардан елдерді. Әбілай мені сен сахналардан қарап тұрдық, көрдік еме, юрек дұлқынлады мұны, түк-түк келді ме? Юрек түк-түк келмеді, мен ошибкаларын қарым бетімді. Ошибкаларын қарым болды, ошибкалары. Шоңа көрі сүктім бет. Сен сіздің, біз сезмедік, тамашашылайық сезмеді. Молодец, Диана. Оңышылар еме? Рахмет. Молодец. Міне шылай. Фасиховлар ғайлесі, менің янашымда Венера Рояз Рамазан. Сәлем барығызға да. Сәлем. Нешік хәлләр, Рамазан? Әйбәт. Бүгін концертқа әзірмісің? Әйе. Нинди жырлаяшақсың? Рахат бәхет. Рахат бәхет. Венера, сен? Рахат бәхет. Дулқынланасыз ма? Yok. Рамазан, сен? Әз гіне? Шоң қатлы гіне? Әйі ме? Да? Yok деген ал. Ярар, молодец. Раяз, мұға қатлы мені қаттырлейбіз, әлі Венера білән жырлайдығыз бірінші вақытларда, ме? Рамазан кішкене вақытта. Рамазанның қатнашқаны бар бәтінде қазір бұл проектта? Мұнда қызық келіп шықты ол, ең бірінші проектта әлі Венераға 3 күн әшейе біздің. Шол проекттан соң енді ол жырларға айрата башлады. Бұл проектқа біз бек рахметлі. Озған ел мен концерт графикларына туры кетіріп бітіре алмайшы, қайтып жетші алмадым. Шоңа көре менің үшін Рамазан өзігіне қатнаштығында Бақмалайы, Таишев балалары білер үшеу шығып, олар Вадим Захаров жырын жырладылар. Бағасы Алистановка деп. Бұйыл енді қазір үшеуләшіп, жырлайсыз Рахат бәхет деген жырын, ма? Біз енді бұл жырны көптен әзірлеген едік. Шошы проектқа да туры келі олып, біз әрі концертта жырлағанда болды. Шоңа көре бұйыл үшеу жырлаймыз. Венера, жырларға яратасың мұғым мен? Әйе. Рамазан тоже яратадыр, değil mi? Әйе. Молодцы. Ярар, сізге бары тек оңышларыңа тілейбіз, хам күзетіп барабыз, ема? Искандер Шакиров, хырмәлі достар, мына менің янымда. Искандер, сәлем. Кайфләрің нешек? Аллаға шүкір. Сен бұл проектта бірінші тапқыр бөде алғышмасам, ема? Әйе. Бүгін сенің дебютың бұла мына шушы концертта. Әйе, бүгін балалар арасында ең кішкенесі мен болам енді. Біз аңладық енді, қайсы жырыңны жырлайсың? Лилием деген жыр. Лилием деген біраз ғана долқынланасың ма? Мен еді қасен білән балалар білән сешкен кебік сешем? Yok енді долқынланмайым. Әзгіне, конечно, долқынлата. То, что әлік қоры едім бүтін концертларыны шушы залға келіп, Униксқа хам қиялана едім. Қойшандыр шушы залда шығыш жасарға хам... Қиялар шынға аша? Әлбәтті. Сені ұзақ тұтмайбыз, сенға бары тек оңышлар ғана тілейбіз, ема? Рахмет, бекзір. Мына біз келіп жеттік, бұл айтығы резкі кіргенге ашуланмайсың ма? Қорқып кеттім мен. Қазір ғайләгіз білән шығыш жасайсыз, ялғышмасымен бәләкәй Жайнәптен қала. Сіз шығыш жасағанда ол қоя болашақ? Ол залда әбилер білән концерт қари. Демәк, сізні залдан қарап тұрашағын, деймі? Бұл номерға әзіләндіңіз бетінесіз, деймі? Біз әзілектерді көрдік репетицияны бәрбір біраз ғана долқынланасыз ма? Әлбәттә инде балалар булгач икеләтә дулкынлану, алар өчен дә дулкынланасы үзең өчен дә. Шулай ук бүген әле Таңсылу да җырлаячак, име үзе генә. Аның үзенең генә балал сәләнкә сәхнәсенә җырлаганы бар идеме? Әйе, ул узган ел минем яшьлегем шимәләрен җырлады үзе генә. Быел инде бөтенләй башка җыр җырлый, ләкин шулай да ана күңеле бераз гына дулкынланадыр инде, име бала өчен? Әйе, хәтта мин аннан күбрәк дулкынланамдыр да әле. Көтәм инде аның уңышлы чыгыш ясавын. Хәзер килеп җитә ул, шуңа күрә әзерләнә торыгыз, яме уңышлар телибез. Рәхмәт бик. Ә менә күрше гримеркада нәкъ шул балалар Таңсылу белән Зифа, әйдәгез алар янына керәбез. Кызлар, приветики, конфетики, ничек хәлләр? Әйбәт, безнең. Әйе, әзерләнәсезме? Әйе. Син бүген үзең генә җырлыйсың бит, име? Борчыласыңмы? Юк. Борчылу хисе юк, име? Зифа, син биюче ролендә буласың бүген. Әйе. Бармы бераз гына дулкынлану? Юк. Юк?
Tağın teге jırlağanıгыз barmы анда мондай зур сахналарда әле? Әлбәттә. Син бак теге елны яшьлегем чишмәләре җырладың, неме? Быел кайсы җырың әле? Әйтелмәгән мәхәббәтем. Зифа, синең бигәнең бар идеме әле моңа хәтле? Ну так-то мин биюгә йөрим, сәхнәдә юк әле. Әле дебют була синең алайсымы? Мин сезгә әйтәм, үзегез дә беләсездер, сәхнәдә сезне Зәйнәп тә карап тора, шуңа күрә сезгә 3ләтә, 5ләтә уңышлар телибез. Рәхмәт, бик зур. Рәхмәт. Зәлия, привет! Сәммесез? Ничек хәлләр? Әйбәт. Концерт ошыймы? Бик ошый. Узак әзерләндеңме? Бик озак түгел. Дулкынландыңмы башланыр алдыннан? Әйе. Сүзләрне авыр ядладыңмы? Юк, бик авыр түгел. Менә хәзер ничек? Хәзер инде концертның ахыры. Рәхәтме менә монда? Әйе. Син молодец, Зәлия. Рәхмәт. Сәлам әйт әти-әнигә, яме? Молодец. Сез Гөлназ Сафарова белән сайлап кидегезме әллә костюмны икегезнеке бер үк? Ул миңа подарить итте. Шушы проектның авторы буларак, име? Әлбәттә бу шаяртуына беркем бер нәрсә бирмәде. Гомумән алганда ничек сиңа концерт алып баручы тарафыннан? Мин инде ялгышмасам 4нче ел шушында чыгыш ясыйм. Һәм инде балалар белән рәхәт, шулай ук җаваплы да, каушаттыра да, импровизация да әйбәт үтә. Менә уңышлы гына, озын гомерле булсын дигән теләктә калас килә хәзер. Амин, шулай булсын. Менә берәр баланың сәхнәдә сүзләрен унытканы бармы синең белән бергә алып барганда? Һәрвакыт. Син шуннан менә шулай торып, йөреп чыгыра туры килә инде. Мин бит әле үземнең сүземне генә түгел, мин баланың да сүзен беләп мин аларга өйрәтәм, әйтәм, сүзне сүзгә ялгап өйрәнмәгез. Үзем ничек өйрәнәм, әйтәм, истәлекне истә калдырыгыз. Шул әйтәм, истәлек буенча барабыз. Мин ялгышкан вакытта да мин ичеп әйтеп, Рамил абый, синең бит теге сүзең бар дигән кебек. Безнең тандем әйбәт балалар белән бер-беребезгә булышабыз, шуңа күрә мин бик шатланам, шундый талантлы балалар булган янымда. Без бик шатланабыз шундый талант алып баручы булганга күрә. Рамил, рәхмәт, яме, уңышлар. Бүген балалы солянка проектында шулай асманда килгәч күңелле рәхәт мәйтегез әле. Ул хәзер бөтен нәрсәне аңлый бит. Әйе. Гел сезнең беләндер инде хәзер, име? Гел минем белән бик ярата, минем белән общаться итәргә. Ана кире минем өйдә мияу да бар бит. Ксения Хамдоновна. Ксения Хамдоновна. Аның иң якын дусты. Менә ничек сезгә әлеге проект турында сөйләп киттегез әле теге? Бигрәк матур проект. Нәй, теге халыкка күңелле. Балалар бит инде вообще бу теге кешенең күңеленә ям исти дигәндәй. Матур кичә Барышмедиада матур кичә матур проект уйлап тапканнар. Мин үземдә шын күңелдән катнашам, үземдә балачага әйләнәм. Әле бүген Илһам абый Шәриф белән дә дуэт җырлыйсыз бит, име? Җырлыйбыз. Аннан соң үзегез дә концертны ябасыз, картаясы килми, һич тә дигән җыр белән. Шулай бит инде. Минем Илһам бик сабыр, минем чынлап теге күңел юанышым дигәндәй. Амдрапа, менә үз җырыгыздагы кебек, җырыгызның сүзе туры килсен, бер качан да картаймагыз. Гел шундый матур яшь булып калыгыз. Һәм инде иҗатыгызда зурдан-зур уңышлар телибез сезгә. Мин бик каты яшәргә җыенам. Менә 70 елны яшәдем. Икенче 70 елның беренче елын яшим. Дөрес, менә бу дөрес. Рәхмәт Хамдапа, бик зур рәхмәт. Уңышлар, яме? Рәхмәт. Дуслар, сәхнәдә Булат Байрамов һәм Ләйсән Гыймаевның мәхәббәт җимешләре Таңсылу җырлый. Инде без шушы урында сезнең белән саубуллашабыз, шоу-биз тапшыруларын карап барыгыз. Балалы солянка яшәсен, яшәсен Барс Медиа компаниясе. Барыгызга да уңышлар, барыгызны да бәйрәм белән. Пока! Дуслар, шушы урында сезнең белән саубуллашам. Соңгы яңалыкларны мин сезгә Ләйсән Гыймаева сөйләдем. Сез ТМТV телеканалында шоу-биз тапшыруын карадыгыз.
шоу біз. Біз йылдызлар турында барысын да біләбіз.